Менә 2нче ел инде сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия укучылар һәм ата-аналар катнашында хорлар көрәше бәйгесе уздыра. Сәләтле балаларны ачыклау, хор җырын популярлаштыру, патриотик хисләр тәрбияләү максатыннан уздырыла ул. Бәйгегә 1нче сыйныфтан алып 5нче сыйныфкача укучылар һәм аларның әти-әниләре җәлеп ителгән. Конкурс шарты буенча алар патриотик җыр сайлап, аны күмәк рәвештә тамашачыга матур итеп җиткерергә тиеш иде. Әлеге шартларны үтәгән, оннан артык хор коллективы жюри тарафыннан үз чыгышларына бәя алды. Барыгызда бик матур чыгыш ясадыгыз, әмма ләкин инде аның критериялары бар. Шулай булгач, без критерияларга карап, урыннарны чыгардык. Һәрберегездә килешерсез дип уйлап калам. Күз тимәсен сезгә. Субханалла, машалла, молодцы ата-аналар, молодцы балалар. Барыгызга да зур рәхмәт, зур эш башкардыгыз. Гимназия директоры Венера Хаева билгеләп узганча, барлык сыйныфларда югары дәрәҗәдә әзерлек күрсәткән. Миңа бөтенесе дә ошады, минем өчен балалар һәрвакыт җиңүчеләр бөтенесе дә бер төрле. Шундый тырышып әзерләнгәнегез өчен, һәр даим гимназия белән бергә бер адымда булганыгыз өчен рәхмәтемне белдерәм. Киләчәктә дә без бергә гимназияның имиджын күтәрүдә дә, балаларның белемнәрен үстерү өстендә дә бергә кул тотынышып эшләсәк иде. Бәйге нәтиҗәләре буенча 1нче, 3нче урыннарга ия булучылар Татарстан Республикасы шәһәрләренең берсенә бер көнлек юллама белән бүләкләнде. Регина Салахова, Актаныш телевидениесенең хәбәрләр программасы өчен.